Сентябрь ayının килүе белән без тату сыйныфташлар гаиләсендә тагын бер матур тантана булып үтә. Бүген 10 сентябрь көнне үзенең күркле 60 яшьлек юбилеен кадерле дустыбыз, сөекле сыйныфташыбыз Аввязов Наил Кяшаф улы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән котлап үзен барыбыз бергә җыелып, җылы теләкләребезне юллыйбыз. Яңа Мастак авылы Иске Кулатка районының иң матур авылларының берседер. Ә безнең өчен бу авылдан да гүзәлрәк, якынрак һәм кадерлерәк җир шарында да төбәк юктыр. Шушы гүзәл җирдә без дустыбыз белән матур балачак, яшь-үсмер чаклары, аннары яшьлегебезне дә уздырдык. Мәктәп бусагасын атлап кирип, бер-беребез өчен таяныч һәм терәк, ярдәмче һәм киңәшче булып, дуслык хисен нык кадерләп, белем алдык. Иң шатлыклы һәм ынтылмаслык, сагынып искә алып сөйләрлек мәктәп еллары бик тиз узып киттеләр. Наил 8нче сыйныфны тәмамлап Иске Кулатка СПТУында белем алды. Гомерлек һөнәре итеп шофер булуны сайлады. Тормыш дигәннәре күбебезне чит якларга таратса да, Наил бер генә дә читкә китергә ашыкмады. Ә бит чагыштырыр мөмкинлеге күп булды аның. Илебез алдында булган хәрби бурычын да ул ерак Венгрия шәһәрендә үтәп кайтты. Тырыш, гади һәм гадел булган егет алдында дөньяның киң ишекләре бар җирдә дә ачык торды. Тик барыбер Наил туган ягын, туган авылын сайлады. Башлап Яңа Мастак, аннары район үзәгендә күп еллар шофер буларак эшләп килде. Үз гомер юлында бик тынчан, акыллы, уңган һәм булган шибәр кыз Рафидәне очратып, күркәм оясын кырды. Гаиләсендә башлык булып, бер-берсен яратып, хөрмәт итеп, күпләргә үрнәк булып яшәп киләләр. Мәхәббәт җимешләре булган ике кызларын якты дөньяга тудырып, чын кешеләр итеп тәрбияләп, олы тормыш юлына да озаттылар. Авылда калган бик намуслы сыйныфташыбыз һәр вакыт безне дә онытмыйча яшәде. Читтә булган кышлардай безне берләштерергә теләп, хатыны Рафидә белән бик матур күрешү кичәләре үткәрәләр. Аларның оештыру сәләтен без күп тапкырлар инде татыдык. Шуңа да олы рәхмәтләребезне аларга җиткерәсебез килә. Кадерле дустыбыз Наил, 60 яшь, ул ир-атлар өчен бик шатлыклы да, шул ук вакытта җаваплы да гомер мәле. Артыңа борылып карасаң, күпме еллар узганда юллар үтелгән. Син гомер барышында бар биеклекне дә алдың. Яратылган ир һәм сөелгән әти генә түгел, ә бик кадерле бабакай да булып яшәп киләсең. Синең тормышыңа сокланып, горурланып, әле ярый шундый дусларыбыз бар дип карыйбыз. Рөхсәт ит сине матур юбилеең белән котларга. Теләгебез парлы канат кагып, бала аныклар бәхетенә теренеп, алда да туган авылыбызның горурлыгы, безнең куанычыбыз булып яшәргә насыйплар булсын. Күрешүләр дә сирәк түгел, ә киресенчә ешрак булсын. Рәхмәт сезгә барысы өчендә. Мәҗлескә чакыргансың, 60-ың тулган имеш. Каян килгән 60 ди ул, мыек чыкмаган килеш. Кеше ышанмаслык сүзне чын булса да сөйләмә. Хатыныңа ничә булса син дә шул тирәдә. Олы тормыш юлына да яңа басасың кебек, кайсы юлдан китәсе дип башың ватасың кебек. Кайсы юлдан атласаң да якты булсын көннәрең, чөнки алтын кулларың бар, 70 төрле һөнәрең. 60-ың тулса тулгандыр, әйдә ярар чүртеснем, йөрәгең белән һаман да 18дә булгыр син. Кызганма син үткән елларыңны, яшәү үзе җирдә зур бәхет. Юбилеең белән котлап сине, сәламәт бул дибез һәр вакыт. Хөрмәтле Наил Кяшафович, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Күндә бер көн үтеп торган көннәр
açtı gözlerinde, күпме kışlar kaytı yazları. Күпме күрдек анын, күрдек жейлерinde, kışlarında yaugan karların. Жыйырчыклар бик күбәйде димәгез, көзгеләргә карамасын күрәнмәй. Күңелен җыйды да, йөрәген сигезде, гомер үткәнлеге сизелмәй. Күңелен җыйды да, йөрәген сигезде, гомер үткәнлеге сизелмәй. Авырлыгы авыр, авыр тыйылмаган, шатлыклары атканы бермәбер. Тормыш рәхәтендә, саулык бәхетендә, яшигәле шулай бергә.